Моңарчы югалганнар да. Yol boyunda şыбык таптым. Тапшыргыч белән тоткан хәбәр белән аның ниндидер бәйләнеше бар дип уйладым. Анда француз кызы тавышы иде. Сигнал 16 ел кабатлана. Шул кадәр вакыт уздымы? Бу утрауда башка кешеләрне күрдегезме? Юк, ләкин аларны ишеттем. Алар пышылдый. Безгә утраудан китәргә кирәк. Ярар, тәкъдимнәрең бармы? Әйе. Сол төзибез. Алга китеш бар. Әйе, тырышам. Бу идән өчен бамбук, ә фюзеляжның өлеше каюта өчен килеп чыгачак. Безнең килеп чыгачак. Көн сайын яңгыр ява. Димәк, тиздән яңгырлар чоры башланачак. Нигә без артистны тыңлыйбыз? Син табигать белеме укытучысы гына. Сез үләргә теләмисез дип уйладым. Алайса кашан йөзеп китәргә? Кичә иде. Ой, я Раббым. Нишлисең? Телевизор карыйм. Әйе, ой, әйе. Без көне буе сикерә алабыз. Әйе. Сәгать ничә икәнен беләсеңме? Йокларга Мин ят бу ул. тапшыруны яратам. Ярар, яхшы. Тавышын бераз кыс. Мин кысарга дидем. Брайан миңа рөхсәт итә Мин иде. Брайан түгел. Шайтан. Киттек, Эй, Винсент. син кая киттең? Эй. Уолт, Мине ялгыз калдыр. уйлама да. Миңа бәйләнмә дидем. Китәргә уйлама да. Юк менә. Миңа бәйләнмә. Бу миңа да ошамый. Син бу ышкышка утырачаксың. Юк менә. Нәрсә булды? Мин аның әтисе. Син минем әти түгел. Әти, уян әйдә. Нәрсә? Нәрсә Анда булды? кемдер бар. Эй, эй. Эй, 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 эй. Туктагыз. Тыныч кына. Кем бу? Минемчә француз ханымы. Тынычланыгыз. Барсы да тәртиптә. Яхшы, ярар. Даниэль. Даниэль. Син монда нишлисең? Башкалар килә.